Hayırlı erте, Ilning Tüp телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Шоллыда дәүләт программалары буенча яңа объектлар сафка басты. Татарстан президенты аларны ачуда катнашты. Юлларда уңайлыклар орта. М7 автомагистралында яңа транспорт буҗралары ачылды. Ил президенты проекты гамәлдә. Республикада укучылар бушлай сыйфатлы азык белән туклана. Шоллыда дәүләт программалары буенча яңа объектлар сафка басты. Аларны ачуда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Ул Шоллыдагы Клевер спорт сәламәтләндерү комплексында булды. Шулай ук капиталь ремонттан соң Татар дәүләт драма театрын ачуда да катнашты. Энергетик мәдәният сарайын карады. Эшлекле сәфәр кысаларында КАМАЗ машина төзү комплексында пресс-рам заводын модернизацияләүнең барышы белән дә танышты. Спорт комплексы муниципаль шәхси хезмәттәшлек ярдәмендә төзелгән. Ул 145 кешегә исәпләнгән. Зур тренажер, җиһазлар, көрәш белән шөгыльләнү өчен универсаль заллардан тора. Президентка термаль комплекс урнашачак икенче бинада эшләрнең дәвам итүен әйттеләр. Аны 2021 елда ачу планлаштырыла. Татарстан президенты шулай ук Аяз Гыйләҗев исемендәге Шаллы дәүләт татар драма театрын ачу тантанасында катнашты. Театрны Шаллының барлык әдәби мәдәни йөзен билгеләүче үзәк дип атады. Коллективка яңа иҗади уңышлар теләде. Театрның иҗат юлы 90нчы елда Рабит Батулланың Күбәләк булып җанын кайтыр спектакль белән башланып киткән иде. Коллективта 79 кеше, театр труппасында 29 актер. Театрның 30 еллык юбилеена коллектив яңартылган бина гына түгел, яңа исем дә алды. Театрга күренекле татар язучысы, драматург Аяз Гыйләҗев исеме бирелде. Рөстәм Миңнеханов капиталь ремонттан соң ачылган энергетик мәдәният сараенда карады. Гаилә ул безнең хөкүмәтебез өчен дә, республикабыз өчен дә, шәһәр өчен дә ул иң кадерле. Менә сезнең монда кичкенә балалар, сез шатланып, менә шушы балаларның игелеген күрергә насыйп булсын. Әлбәттә, бүгенге көндә безнең киләчәгебез шушы балалардан тора. Ничек без шушы эшне оештырабыз? Шул юнәлештә менә бу сертификатлар алар бик кирәк. Менә шушы яңа яшь гаиләләргә шушы балаларны аякка бастырыр өчен Төзүчеләр бинаның түбәсен яңарткан, искергән коммуникацияләрне алыштырган, концерт залын тәртипкә китергән, яңа сәхнә җиһазлары сатып алынган. Рөстәм Миңнеханов мәдәният йортының кече залында тантаналы рәвештә ана капиталына сертификатлар тапшырды. Президент КАМАЗның машина төзү комплексындагы пресс-рам заводында булды. Заводны җиһазландыру 2021 елда тәмамланырга тиеш. Рөстәм Миңнеханов эшчеләр белән аралашты. КАМАЗны үстерү, заказлар алу, коллективны саклап калу мөмкинлекләре турында сөйләде. Президентка экологик класслы двигатель дәшәүче яңа магистраль тягачны күрсәттеләр. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Шаллы. Республикабызда М7 федераль трассасында 1014 һәм 1017 километрларда транспорт чишелешләре буенча хәрәкәт ачылды. Әлеге чарада шулай ук Рөстәм Миңнеханов катнашты. Мәскәү, Түбән Новгород, Казан, Уфа шәһәрләрен таштырган трассаның сул яктан әйләнешле участогы Алабуганы уратып узарга мөмкинлек бирә. Ул юлда иминлекне дә тәэмин итә. Алабуга аерым икътисади зонасына илтүче юлдан көн саен 25 меңгә кадәр машина үтә. Юл төзүчеләр 4 чакрымга якын участокны үзгәртеп корган. Биредә су үткәргеч торбалар сузып, су агызгычлары ясаганнар. Юл кырыйларын асфальт бетон белән ныгытканнар. Моңа кадәр Зур Качка һәм Олы Тарловка авылларында яшәүчеләр М7 трассасына тоткарлыксыз чыга алмаган. Хәзер участокта 100дән артык юл билгесе ясалган. 6 чакрым ярым озынлыкта тимер коймалар тотылган. Торак пунктлар белән янәшәдә 4 автобус тукталышы урнаштырылган. Җәяүләр өчен юллар төзелгән. Электр линияләре, светофорлар урнаштырылган. Благодаря федеральной адресной программе, благодаря поддержке Министерства транспорта Российской Федерации, ну и, конечно, Росавтодор, Волговятское управление, значит, эта проблема решена досрочно. Я хотел бы поблагодарить
проектировщиков, строителей за реализацию этого проекта. Автомобиль юлының әлеге тиздеріші участогында транспорт чешірішлерін түзу кереклігі турында қарар бірнеше ел элек кабул ителгән иде. Объектта эшләр 2019 елның июлендә башланган һәм графиктан берничә айга алдан тәмамланган. Әлеге объект магистраль транспорт инфраструктурасын заманчалаштыру һәм киңәйтүнең 2024 елга кадәр комплекслы планына кертелде. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары. Ил премьер-министры Михаил Мишустин Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевка Россия хөкүмәтенең мәдәният өлкәсендәге премиясын тапшырды. Бүләкләү тантанасы Мәскәүдә узды. Минтимер Шәймиев Болгар тарихи археология комплексын һәм Зия утрау шәһәрен музейлаштыру проекты өчен бүләкләнде. Проект концепциясы автор буларак премияны Казан федераль университеты ректоры Ишат Гафуров алды. Проектның эксперт төркеме җитәкчесе ЮНЕСКО эшләре буенча Россия Федерациясе комиссиясенең җаваплы секретаре Григорий Орджоникидзе да бүләкләнде. Тагын бер якташыбыз язучы Гүзәл Яхина Зөләйха күзләрен романы өчен шундый ук бүләк алды. Мин үземнең варисым Рөстәм Миңнехановның эшеннән канәгать дип белдерде республиканың беренче президенты Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев. Ул Татарстан президентын сайлаулар алдыннан республика халкына мөрәҗәгать белән чыкты. Әлеге мөрәҗәгать Татар-информ мәгълүмат агентлыгының YouTube каналында барлыкка килде. Республика җитәкчесен сайлау мәсьәләсе язмышыбызны хәл итә дип билгеләп үтте Минтимер Шәймиев. Президент үзендә күп төрле сыйфатларны берләштерергә һәм беренче чиратта халык ярдәменә таянырга тиеш. Тиздән 13 сентябрьдә республикабыз президентын сайлау көне. Гаять җаваплы вакыйга. Иң мөһим сорау: булачак президентыбыз нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Минем фикеремчә, ул халыкка таянып эш итүче, җаваплы, тәҗрибәле һәм барлык хакимият органнарының килешеп эшләвен оештырып, иң катлаулы мәсьәләләрне хәл итә ала торган шәхес булырга тиеш. Моның ачык мисалы республикабызның хәзерге президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Нефт химиясе, машина төзү, авыл хуҗалыгы һәм башка күп кенә тармакларның тотрыклы үсеше нәтиҗәсендә республика инвестицияләр җәлеп итүдә алда бара. Рөстәм Нургали улы командасы Татарстан кешеләренең көн күрешен яхшырту өчен кирәкле төп юнәлешләр буенча эш итә. Президентның социаль программалары бик күп өлкәләргә кагыла. Торак төзү, күп балалы һәм яшь гаиләләргә, өлкән буынга һәм мохтаҗларга ярдәм итү, мәктәпләр, балалар бакчалары һәм авыл клублары салу, беренчел медицина ярдәме күрсәтү, спорт корылмалары шелтәрен киңәйтү, шәһәр ишегалларын төзекләндерү һәм башкалар. Аерым игътибар мәгариф үсешенә, яшьләребезнең иҗади мөмкинлекләрен гамәлгә ашыру өчен шартлар тудыруда. Республикада күп телле белем бирү комплексларын булдыру бу юнәлештә өметле адым. Татарстанда яшәүче һәр халыкка үз гореф-гадәтләрен, туган телен һәм мәдәниятен саклау һәм үстерү өстендә излекле эш дәвам итә. Миннән яшь кына сез үз дәвамчыгыз Рөстәм Миңнеханов эшеннән канәгатьме дип сорыйлар. Җавап бирәм: мин канәгать. 20 елның 13 сентябрендә без республика сайлаучылары үз тавышларыбызны бердәм рәвештә иң лаеклы кандидатка бирербез дип ышанам. Башка хәбәрләргә күчәбез. Меню төрле, туклану бушлай. Быел Татарстанның мәктәп ашханәләре яңа режимда эшли башлады. Мәктәпләрдә туклануның яңа шартлары, социаль дистанция һәм төшке аш катгый расписание буенча оештырыла. Беренче 4-нче сыйныф укучылары акча түләмичә генә тулы кыйммәтле төшке аш белән тукланалар. Шул ук вакытта меню төрле, сәламәтлеккә файдалы туклану кагыйдәләре буенча төзелгән. Сюда входит обязательно фрукт, холодная закуска, это салат или порционные овощи. Монда һичшиксез җиләк, җимеш, салкын кавымлык, салат яки яшелчәләр керә. Икенчегә гарнир, эчемлек, икмәк. Булар тулы кыйммәтле кайнар ризыклар. Түләүсез туклану кертелүен белгәч, без менюны әзерләдек. Эксперт бәяләмәсе алдык. Роспотребнадзорда килештердек. Бушлай кайнар төшке аштан соң мәктәп укучылары төрле тулыландырылган комплекслы иртәнге ашларны да сатып алалар. Аларның бәясе 30 сумнан башлана. База комплексына ботка, икмәк, май һәм эчемлек керә. Җыелманың ассортименты бәясеннән тора.
Ашханәдә туклауны оештыру да үзгәрде. Хәзер балалар ашханәгә катгый расписание буенча керә. Казанның 87-нче мәктәбендә бер юлы 2 сыйныф. Моның өчен дәресләр расписаниесен дә үзгәрткәннәр. В этом году мы составили отдельный график посещения столовой для каждого класса. Быел без ашханәдә туклауның аерым графигын төзедек. Һәр сыйныфның үз вакыты бар. Укучыларны өстәлләр янына социаль дистанцияны саклап утыртабыз. Туклангач өстәлләрне препаратлар белән эшкәртәләр, ә бина җилләтелә. Бу Роспотребнадзорның мәҗбүри шарты. Мондый таләпләр республиканың барлык мәктәпләренә дә кагыла. Ания Габадуллина, Алсу Хабибуллина, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Республикада урак тамамланып килә. Игенчеләр бертекне соңгы гектарларда суктыралар. Быелгы уракның үзенчәлекләре нинди булды? Уңыш мул җыелды, ул икмәк бәяләренә йогынты ясармы? Бу сорауларга Татарстан радиосы тапшыруында Республика авыл хуҗалыгы һәм азатлык министры урынбасары Илдус Габдрахманов җавап бирде. Ул алдынгы районнар, хуҗалыклар, комбайнчылар, шоферларның хезмәтен бәяләү шартлары, рапс, шикәр чигендере бәрәңге уңышын җыеп алу киләсе елга уңышка нигез салуның барышы белән таныштырды. Шунсында искәртик, октябрьдә яшь комбайнчылар арасында узырылып килә торган хезмәт кешесен данлыйбыз конкурсына да йомгак ясалачак. Аны безнең телерадиокомпания Республика авыл хуҗалыгы һәм азатлык министрлыгы белән берлектә уздыра. 200 мең тоннадан артырак безнең тулайым җыем һәм уңышы узган елга караганда күпкә буларак 35,5 центнер һәр гектардан бөртекләрдән җыеп алган уңышы безнең күләме. Инде һәрбер шундый күрсәткечләрдә алдынгылар бар, артта калучылар бар. Иң зур уңыш безнең Зәй районында, икенче булып Тәтеш районы бар, һәм өченче булып Күкмары районы. Иң зуры Зәй районында 48 центнердан торак, Тәтештә 46 һәм Күкмарыда 43 центнердан торак икмәк җыеп алдылар. Инде һава шартлары быел тулайым үсемчелек тармагы өчен уңышлы килде. Күптән көтелгән вакыйга. Түбән Кама районының Уртачаллы авылында бер гасырлык казаклар чишмәсен төзекләндерделәр. Әлеге изге эш биредә яшәүче халык ярдәме белән эшләнде. Чишмәне ачу тантанасында Түбән Камада хәбәрчебез Гөлия Нигъматуллина да булып кайтты. Bismillahirrahmanirrahim. 73 yıldan beri şu çeşmelerden sular taşıyım men kelin bulup 73 yılda tüşkeniyim. Bugünkü günkə xətli şu çeşməyə suğa kilebіз her gününü. Зөлфирә ханым өчен әлеге чишмә изге урынга үрелә. Суу тәмлегенә түгел, шифалы да ди хатын-кыз. Kozaklar дип атаганнар инде монда bu авылда kozaklar сакта торганнар Уфа Оренбур юлы булган монда, Пушкин юлы булган. Шуңа күрә kozaklar сакта торгач авылны kozakаларның хөрмәтенә kozaklar авылы дип атаганнар. Тәмле суны бүген күрше авылда яшәүчеләр дә татып карый алды. Түбән Кама районында төзекләндерүдән соң Казаклар чишмәсенең тантаналы ачылышы узды. Авыл халкы сөйләвенчә, төзекләндерүдән соң чишмә тулысынча үзгәрә, ә менә сөйләге шул чордан калган, аңа 100 ел чамасы. Кичкенәгән авылга шундый матур әйбер куеп, әле күп җирләрдә чишмәләрне күргән, мондый әйләндереп ала торганнар юк та бит. Икенче төрле үзенә, икенче төрле матур. Шулай дип әйтәм. Балаларга алырга да бик күп эш түгел, алсак төшеп җибәрәләр дә балаларга. Без ничә ел инде шушы чишмәдән су алып, авыл халкы бары тик шушы чишмә суыннан гына чәй куя. Аның суы бик тәмле. Ремонтны авыл халкы җыйган акчаларга башкаралар. Кем ничек булдыра? Финанс ярдәмне авыл җирлеге дә күрсәтә. Эшләр төгәлләнүне Уртачаллы халкы зур бәйрәм итеп билгеләп үтәргә була. Ачык һавада куймак пешерәләр, самавырда чәй кайнаталар, җырлыйлар, бийләр. Иң көткән аларның өметләре шушы чишмәне төзекләндерү, чөнки безнең Уртачаллыда районда берничә авылда гына, наверное, су юктыр. Анда су водонапорный башня дебетигинде су юк, үткәрелмәгән, пока программа буенча проектын төзергә кирәк. Алла берсә, бу 1-2 елда эшләрбез дип өметләнәбез. Авыл халкы ышана, хәзер аларның чишмәләренә килүчеләр тагын да күбәячәк. Бу елны яңа юлда салачаклар. Гөлия Нигъматуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар. Безнең телерадиокомпания Русфон хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Узган атнада сез Гали Мифтахетдиновка ярдәм иткән идегез. Бүген исә 4 яшьлек Руслан Гутаров тарихы. Мондый процедураны кечкенә Руслан ай сайын диярлек уза. Малайда генетик авыру, аш кайнату системасы зарарланган, көнгә 8 тапкыр ингаляция ясарга туры килә.
Прочитали про него очень много про это. Без бу авыру турында күп мәгълүмат белдек. Билгеле бик авыр. Баланы сәламәтләндерү өчен мөмкин булганның барысында эшлибез. Узган ел еш салкын тиюләргә куркыныч инфекция да өстәлгән. Ул үпкәне зарарлаган. Шуңа күрә Руслан урамга яхшы һава торышы булганда гына чыга ала. Русланның яраткан ризыгы пилмән. Тик аны бик сирәк ашый. Организм мондай азыкны үзләштереп бетерә алмый. Табиблар махсус дәвалау ризыгы, аксымлы катнашмалар кулланырга киңәш иткән. Заболевания касаются всех желез внутренней секреции в организме. Авыру организмның барлык безләренә кагыла. Аерым алганда ашказаны асты безенә бәйле проблемалар бар. Моның хисабына баланың авырлыгы да начар. Руслан балалар бакчасына йөрми, шуңа да карамастан акыллы булып үсә, аралашырга һәм компьютер уеннарын ярата. Хәзер Русланга ярты елга җитәрлек дару кирәк. Ул миллион сумнан артыкка төшә. Гаиләдә бу кадәр акча юк. Без малайга бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Моның өчен 5542 номерына дети сүзен язып, SMS хәбәр җибәрүдә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Шулпан Амирир, Алина Абрамова, Рафкат Зияддинов, Татарстан яңалыклары. 12 сентябрьдән Казанда традицион авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Сәүдә атна сайын шимбә көннәрендә 14 мәйданчыкта оештырылачак. Һәр сәүдә мәйданчыгында республиканың муниципаль районнары һәм Татарстанның агросәнәгать комплексы оешмалары вәкилләре булачак. Гадәттәгечә ярминкәләрдә сезонлы яшелчәләр, җиләк-җимеш, шулай ук ит, балык, сөт продукциясын кулай бәядән сатып алырга мөмкин. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Әмин, Шулпан Әмири, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә иртән сәгать 9 тулып 15 минутта очрашырбыз.